Hayırlı kış, benim подписчикларым, балаларым, туганнарым, достарым, һәм барча халык. Менә карагыз әле, матур гына ябалак кар яварга тотынды. Әкрен генә ява, бик матур, тәмләп кенә. Әнә. Күренәме сезгә? Ничек күрсәтергә? Менә бу яктан да күренә кебек үзе. Бу яктан күбрәк күренә ахыр. Кешеләр эштән кайта, кайсы эшкә барадыр. Менә без карап утырабыз шулай. Менә карагыз әле, нинди кичке матурлык. Дулар кабынган матур иттереп. Көк кесен нинди әнә болытлы, карлы, шундый төскергән. Әнә ничек. Лампочка астында күбрәк күренә әнә. Кар яуган. Әнә. Вот кемнәр җылы якларда тора. Аларга кар кызыграк. Мин үзем дә карны яратам, конечно. Кыш көнен яратам. Җәйгә караганда, җәйне дә яратам, но кыш көнен күбрәк яратам. Мин һава суларга шәбрәк кебек тоела. Ярый. Кичке хәйрле кичәр, сау булып торыгыз. Тыныч имин яшик.